Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Кыска эш атнасын башлаганда һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлар телибез. 24 февраль иртәсендә Туры эфир студиясына сезне сәламлыйм мин, Айзилә Батырханова. Россияның бәйсез аналитика үзәге хатын-кызлар арасында кайсы һөнәр ир-атларга күбрәк туры килә дигән сораштыру уздырган. Хатын-кызлар фикеренчә, иң яхшы җитәкчеләр, эшмәкәрләр, программалаштыручы белгечләр һәм аш-су осталары ир-атлар икән. Ватанны саклаучылар дип тә без бары кадерле ир-атларыбызга дәшәбез. Чөнки туган җир, ата-ана, бала, гаилә иминлеге нәкъ менә алар җилкәсенә салынган. Көчле инәр күләгәсендә без үзебезне һәр вакыт ныклы, терәкле, бәхетле кешеләр итеп тоябыз. Инде алда ителгән сораштыруга әйләнеп кайтсак, ир-атларны яхшы журналистлар дип атыйлар. Шулаймы юкмы, монысын без вакытлы матбугатны укып белә алабыз. Бу атнада Татарстанда нәшер ителүче басмаларда нинди эчтәлектәге язмалар урын алган? Эфирда матбугат күзәтү сәхифәсе. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Татар матбугатындагы кызыклы язмалар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Михаил Диватаевның батырлыгын кабатлар өчен нишләргә кирәк дигән бер сорауга мин булай җавап бирер идем. Газета материалын укыганнан соң, Ватан Татарстан газетасындагы материалны укыганнан соң. Михаил Диватаевның үзе белән очрашырга кирәк. Әлбәттә, баштамында иңелек Михаил Диватаевның кем булганлыгын турында сөйләргә кирәктер. Әлбәттә, сугыш чорында фашистларның үзләренең самолетларын урлап качкан, шундый батырлык күрсәткән героебыз ул безнең, батырыбыз. Менә шул батырлыкны кабатлаган соңыннан тырыштырмышта дип әйтәбез инде без аны. Афганстандагы талиплар кулыннан советлар самолетын алып качкан Илгизәр Хәйруллин турында. Кандагар кайнарныкта дигән язма мине бик кызыксындырды. Чыннан да без бик тиз унтабыз, адәм балалары кешенең батырлыгын да начарлык күрәк саклана, ләкин батырлыкны тизрәк унтабыз. Яхшы гамәлләрне. Менә Илгизәрнең безнең шикелле кешенең Чүпрәле районында туып үскән, Михаил Диватаевның үзен күргән һәм шул вакытта хыялланган, аның шикелле булсаң иде дигән һәм шул батырлыкны кабатлаган Россия герое. Мин кызыксынып укыдым. Ватан Татарстан тагын бер әйбәт кенә кызык кына проект башлап җибәргәннәр. Күрше хакы дип атала ул. Безнең Татарстанда, гомумән күрше безләрдә яшәүче халыклар турындагы сәхифә. Кушбит булып чыккан, монсаның Мари халкы турында. Кызык. Ничек яшиләр, ничек сөйләшәләр, ничек итеп аралашалар. Авыллар ничек яши, нәрсә белән шөгыльләнәләр һәм иң кызыгы безнең уртак сүзләребез дә бар икән алар белән. Матурлык шул матурлыгы икән аларда да. Мәхәббәт яратмыш икән. Күрәсезме? Кызык. Мондалар киемнәре әйтәмеш, һәм рецептлар да бар, нинди яраткан ризыклары бар икән. Миңа кызык тоелды бу. Шәһри Казан газетасы бу санында озак вакытка югалып торган җырчы Җәмилә турында язма биргән, аның белән интервью эшләгән. Әлбәттә, Җәмиләне яраткан кешеләр бар, яратмаган кешеләр бар, ләкин ничек булмасын, аңа берәү дә битараф түгел. Яратканы да, шул яратмаганы да. Баксаң, күрсәң Җәмиләнең сәхнәдән китеп торуына, гомумән безнең күз алдыннан югалуына сәбәп булган икән, ире белән аерылышкан, үзе генә балалар үстергән, 2 бала үстергән һәм бәхет кояшы елмайган аңа тагын, ул икенче кабат кияүгә чыккан, ире бәхетенә каршы музыкант булып чыккан һәм ул аның аранжировкаларында эшли икән, гомумән бик матур яшәп яталар. Аның дөньяга карашы, Татарстан эстрадасына караса мөнәсәбәте бирелгән. Әлбәттә, килешергә була, шулай ук килешмәскә була. Бу атнада иң кызыгы Сөембикә журналында чыккан бер проекттыр. Сөембикә үзенең бу санында хат язырга өйрәтмәкче була безне, открыткалар җибәрергә. Шуннан да без ул эшне оныттык. Заман үзенең таләпләрен китереп куйды. Без тиз-тиз генә SMS-калар белән аралашырга өйрәндек. Социаль челтәрләрдә язышып кына тиз генә аяк өсте генә аралашырга өйрәндек. Туганнар онытылды, күршеләр онытылды. Менә япь-яшь кенә ирле хатынлы кешеләр, яшьләр алар, Энҗе Садыкова, ире Фәнис белән ничек итеп татар открыткалары ясый башлаулары һәм шу өлкәдә инешкән уңышлары журналның менә шундый үзенең битләрендә татарча открытка ясап, шунысы кызык.
Аның азагында да татарча кімге, қайда, индексы, хат язу орнына бүтін сөзіміздің татар тілінде, дәулет тілінде yazылған. Менә бу открытканы әлбәттә инде марка ябыштырып, үзе теләгән кешегә җибәрергә була. Журналдагы тагын бер кызыклы язма. Мин үземә Илдус Ахмаджанов дигән артистны ачтым. Мин аны белә дим әлбәттә. Күптәнге безнең хөрмәткә лаек артистыбыз, ләкин аның эчке дөньясы шул дәрәҗәдә бай икәнлеген мин белмидем. Аның рольләрен беләм, үзен яратам, Камал театрына шуның өчен йөрим, күп очракта шундый артистлар катнашкан өчен йөрим, ләкин менә шундый бай күңелле шигырьләр яза икән абыйсы шикелле Рәшит Ахмаджановның бер туган энесе икән дә аска кирәк. Шигырьләр язганлыгы турында, шуннан соң үзенең мишәр икәнлеген белүем миңа ачыш булды. Шуннан да бик кызыклы язма, Гөлнур Сафиуллинаның язмасы, укып чыгарга киңәш итәм, табып булса да укырга киңәш итәм. Бүгенгә шулар иде. Киләсе атнага кадәр сезнең белән саубуллашам. Исәнлеккә күрешик. Нинди син зәвыклы, сыйфатлы яңа татар җыры? Әлеге сорауга җавапны без бу шимбә, ягъни 27 февраль көнне узачак яңа татар җыры бәйгесенең гала концертында беләчәкбез. Татарстан Республикасының Рәшит Вахапов исемендәге Татар мәдәнияте иҗтимагый фонды татар җыры сәнгатендә яңа офыклар ачу максатыннан 2019 елның көзендә яңа татар җыры бәйгесе турында игълан итте. Аның максаты татар эстрадасын камилләштерү, татар җырчыларының репертуарын баету, яңа заман авторларын таныту, киләчәк буыннарга сыйфатлы иҗади мирас калдыру. Конкурс Татарстан президенты һәм мәдәният министрлыгы ярдәме белән оештырылды. Яңа татар җыры бәйгесе куелган максатлардан чыгып, татар җыр сәнгатенә үзгәрешләр кертә алырмы? Бу сорауга җавапны без бүгенге тапшыруыбызның туры эфир кунагы, продюсер, бәйгене оештыручы Рифат Фәттахов белән бергәләп ачыкларбыз. Рифат әфәнде, исәнмесез? Хәерле матур көннәр сезгә. Исәнмесез, хәерле көн. Чыннан да бик зур эшкә алынгансыз. Киләчәк буыннарга мирас булып калырда ядкәрләр, ягъни инде яңа татар җырларын булдыру ул әлбәттә инде татар мәдәнияте үсеше өчен зур эш. Ләкин шунысын әйтергә кирәк, хәзерге вакытта бит төрледән-төрле җыр бәйгеләре, фестивальләр, алар бик күп. Нәкъ менә яңа татар җыры бәйгесенең үзенчәлеге нәрсәдә? Әлбәттә, җыр фестивальләре, бәйгеләр бик күп, әмма ләкин безнең яңа татар җыры бәйгесенең төп үзенчәлеге шунда, бу җырчылар конкурсы түгел. Бу тавышлар конкурсы түгел. Бу авторлар конкурсы. Бу репертуар конкурсы. Бу композиторлар, шагыйрьләр конкурсы. Ягъни яңа җырлар конкурсы. Чөнки без бу проблема белән күптән таныш инде. Бүгенге татар эстрадасында иң зур проблемаларның берсе ул яхшы, сыйфатлы җырларның без теләгән дәрәҗәдә булмавы. Бик аз булуы, йомшак итеп әйткәндә. Менә шул проблеманы хәл итү максатыннан, татар эстрадасын яңа, сыйфатлы репертуар белән баету максатыннан без бу конкурсны, бу проектны башлап җибәрдек тә инде. Инде менә бу бәйгенең барлыкка килү тарихына күз салсак, 2019 елның көзендә сез инде башлап җибәрдегез. Үз изоляция чоры иҗат итәр өчен бер дигән мөмкинлек булды дип әле сез шаяртып та әйттегез, әйеме? Аннан соң инде 2020 елның 1 августына кадәр кабул иттегез әлеге эшләрне, һәм инде 2020 елның сентябрендә финал өлеше узды. Безгә мәгълүм булганча, барлыгы 347 гариза кабул итеп алгансыз, шулай бит? Менә шунысына бик кызыклы, менә бу җырлар бит инде килгән, әйеме, авторлардан. Һәм инде финал өлештә аларны инде безнең башкаручыларыбыз, җыр башкаручыларыбыз башкарды, әйеме? Менә кем билгеләде кайсы җырның кемгә туры килгәнен? Беренчедән, финалда җырны тәкъдим итә автор һәм аның башкаручысы. Бу очракта инде, мен шуңа игътибар итәсем килә, безнең авторларыбыз бик җитди караганнар иде. Нигездә профессиональ башкаручылар, һәм шуңа да без игътибар итәбез, безнең гала концертта да күпчелеге шул башкаручылар катнаша. Бу инде җырның беренче башкаручысы дигән статуста бар бит әле. Шул шәхестә бар. Чөнки җырны тудыруда композитор һәм шагыйрь белән беррәттән җырның беренче башкаручысы да бик зур роль уйный. Әлбәттә, безнең жюри бик көчле, профессиональ жюри. Булар инде
җыр өлкәсендә бик авторитетлы, бик тәҗрибәле кешеләр. Кемнәр иде жюри ягъзалары? Мәсәлән, жюри рәисе безнең бик күп җырлар авторы, Татарстанның халык артисты Равил Вәлиев. Жюри составында безнең әйтик, бик күп җырлар авторы Резеда Ахиярова. Бик күп җырлар башкарган күренекле җырчылар Венера Ганиева, Идрис Газиев, менеджерлар, музыкантлар, продюсерлар һәм башкалар татар җыр сәнгатен, гомумән җыр сәнгатен эчтән белгән күренекле белгечләр. Шунысы да үзенчәлекле, бәйгегә бит әле сез төрле стильләрдәге, төрле жанрлардагы җырларны кабул иткәнсез, әйеме? Без теге нинди стильдә иҗат итү бурычын, максатын куймадык. Әмма ләкин менә бу конкурсның нәтиҗәләре бүгенге татар җыры нинди дигән сорауга җавап табарга мөмкинлек бирә. Ягъни яңа татар җыры нинди ул? Һәм җавап яңа татар җыры бик төрле ул. Бүгенге татар җырының диапазоны бик киң. Ул әйтик классик, традицион безнең җыр, татар җыры стиленнән башлап, хәтта ки рок, рэп элементлары кергән, альтернатив музыка элементлары кергән яңача формадагы җырларга кадәр. Әмма ләкин алар барысы да безнең җырларыбыз, безнең фикеребезчә, теге стильнең дә, бу стильнең дә татар сәхнәсендә булырга хакы бар. Иң мөһиме, алар профессиональ булсын һәм милли нигезен югалтмасын. Безнең максатыбыз яңа татар җыры безнең милли мирасыбызга, милли нигезебезгә нигезләнеп кенә туа һәм үсә ала. Әйе, менә бу урында сез инде әйтеп киттегез, рок стилендә дә башкаручылар булган дип, менә шушы урында без әйтегез әле Артур Исламов башкаруында бер җыр тыңлап китик. Иң яхшы татар җыры, иң яхшы балалар җыры һәм иң яхшы аранжировка барлыгы 3 номинация. Күбрәк менә нинди темаларны яктырткан икән безнең авторлар? Без шулай ук авторларга теге тема чикләүләре куймадык. Әмма ләкин татар җырын беләсез бит инде, ул нигездә безнең традицион темалар, ул мәхәббәт темасы әлбәттә, ул мәхәббәт темасы бит инде киң кырлы. Ике шәхес арасында мәхәббәт булырга мөмкин. Туган җиргә мәхәббәт, туган илгә мәхәббәт, туган телгә мәхәббәт. Һәм соңгы вакытта безнең менә конкурста да ул яңгыраячак, патриотик җырлар да шактый күренә. Ул әйтик Татарстанга, Казан шәһәренә булган мөнәсәбәт. Әлбәттә, җырның әһәмиятен билгеләгәндә тематик юнәлешкә без инде игътибар итәбез. Әмма ләкин иң мөһиме ул хәлиткеч түгел. Иң мөһиме бу шигърият булырга тиеш, текст, җырның тексты, поэтик булырга тиеш, тирән фәлсәфи мәгънәле булырга тиеш һәм җыр белән, текст белән музыка тәңгәл киргә тиеш. Чын җыр качан туа? Матур музыкага, матур сүзләр, матур итеп киреп утырганда, ягъни киресенчә. Алар арасындагы тулы бер гармония булганда. Әйе, сезнең максатларыгыз зурдан, моннан чык инде бурычлар да, һәм инде әлбәттә бурычлар һәм җаваплылык да бермә-бер арта. Ничек уйлыйсыз, тамашачы әлеге яңа татар җырларын кабул итә алырмы? Кабул итә башлады инде, чөнки безнең бит максатыбыз конкурска килгән җырларны без инде яңгырата бардык, концертларда яңгыраттык, аларны рөхсәт иттек һәм сорадык та безнең башкаручылардан, радио, телеэфирларда без аларны яңгыраттык. Һәм инде бу халыкка чыккан җырлар нигездә уңай фикер
уята безнең тамашачыларда. Әлбәттә, безнең шуннан да максатыбыз киләчәктә бу җырларны халыкка якынрак итүдә. Бу инде тагын бер өстәмә безнең максат куя, бу җырларның киләчәктәге стәхнә тормышын да тәэмин итү дигән сүз. Барлыгы 28 яңа татар җыры кабул итеп алгансыз, әйеме? Һәм аларны без 27 февраль кабатлап әйтәбез. 27 февраль пирамида концертлар залында ишетә, тыңлый алачакбыз, әйе. Урыннар саны шикле булу сәбәпле, әлбәттә, бик күп кеше моны тыңлый алмаячак әлеге җырларны, әйеме? Шуңа күрә дә инде сорау бирәсе килә, менә бу җырларның киләчәге нинди? Беренчедән 28 дип сез әйттегез, безнең башта 14 премия бирү каралган иде. Әмма соңыннан финал тыңлаудан соң жюри шундый фикергә килде, безнең халыкка тәкъдим итәрлек премиягә лаек җырларыбыз күбрәк. Һәм без хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургаевич Миңнехановка мөрәҗәгать иттек. Ул безнең премиаль фондыбызны арттыру мөмкинлеген тудырды. Һәм без хәзер инде 28 җырны тәкъдим итәчәкбез. Мин бу җирдә аерым ассызлык үтәсем килә. Әгәр дә Татарстан президентының, хөкүмәтнең, министрлыкның яклауы булмаса, бу проектны без шулай киң масштабта үткәрә алмаган булыр идек. Бик зур рәхмәтләргә тагын. Әлбәттә, безнең киләчәктә без бу концертны һәм анда яңгыраган җырларны эфирларда, радио, телевизион эфирларда таныту юлын табарга тиеш. Һәм киләчәктә, якын киләчәктә без бу гала концертны башка шәһәрләрдә дә кабатлау мөмкинлеген инде бүгеннән өйрәнәбез һәм күздә тотабыз. Бик зур рәхмәт, Рифат әфәнде, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен һәм шундый кызыклы әңгәмә өчен. Алга таба сезгә зурдан зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Һәм дә тамашачыларыбызны көтеп калабыз. Әлбәттә. Ә без тапшыруыбызны Китап ачтым сәхифәсе белән дәвам итәбез. Шәмсия Җиһангированың балалар өчен беренче китабы чыкты. Әлбәттә, бу сүзләрдә шаяру да бар, ләкин балалар өчен әле аның беренче тапкыр иҗат итүе. Без инде Шәмсия апаның җырларын беләбез, без аның уллар өчен шигырьләрен беләбез, аны яратып укыйбыз дип әйтер идек. Ә менә балалар шигырьләре ничек яза икән ул? Менә аны беләсегез килсә, шушы китапны алып укырсыз дип өметләнәбез. Өлгер ай дип атала. Шәмсия апаның бу инде Өлгер ай исеме дә бик кызык. Ник өлгер икән ул? Менә аны инде шигырьләрен укыгач белерсез. Әле китапның рәссамы Фәрида Ризаева, ул да әле китапка шундый бер ям өстәде дип әйтик инде. Гомумән Шәмсия апа өчен дә, үзебез өчен дә бу бик зур сөенеч. Чөнки андый талантлы, андый зур шагыйрьләрнең әле мондый беренче китапларын чыгару, ул үзе бер шатлык инде, әлбәттә, редактор өчен дә, нәшриятыбыз өчен дә. Әле шушы китаптан бер шигырь дә укып үтәсем килә минем сезгә. Зоопаркта. Әнә тегендә маймыллар, менә монда тиеннәр, читлек эчендә тын гына йоклап ята бүреләр. Әнә ак аюлар, менә монда көрәне, тәвә кышы була инде, тәти күлмәк кигәне. Әнә теге әти кеше, ә бусы әни дия, Гөлназ кызлары әнием, юксың аларның нигә? Менә тагын бер шигыре беләм дип атала. Кара әле улым, айның яртысы кая киткән? Беләм, ярты айны луноход алып төшкән. Гомумән, яшьләребез өчен балаларның сөйләмендән килеп чыккан кызык әйберләр турында да бар. Һәм гомумән, балалар өчен бик кызык булыр дип өметләнеп калабыз әлеге китапны. Урамда салкын кыш булса да, иләребездә, иң мөһиме күңелләребездә һәр вакыт җылы булсын. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.